Алда теләкләр теләгәннәргә барса да кушыламын. Һәм үземнән Сәлим баба адаеннан да бөтенесен әйтеп уздылар. Исәнлек, саулык, булмагакны, гомерне, калган гомерне бергәләп яшәп матур гына уздырыгыз. Шул миннән теләкләр. Авырамаска, исәнлек белән. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт, сине туган көнең белән, юбилеең белән тәбрик итәбез. Сиңа исәнлек, саулык телибез. Гөлнара белән Айсылу белән исәнлектә, саулыкта озын яшәргә язсын. Айсылуны күп үтереп, үтереп, зур тормыш юлына бастырып, аның балаларын күреп, оныклар үстерешеп, бергә исәнлектә бергә яшәргә язсын. Аллаһ Тәгалә исәнлектә булсын, исәнлек байлык диләр. Исәнлек булса, бөтенесе дә була. Сезгә шул бөтен теләкләре кушылып инде шул, бөтен теләге шул. Исәнлек-саулык итеп яшәргә язсын. Рәхмәт безне чакырганыгыз өчен. Алла рәхмәт яусын үзегезгә. Һәрвакытта киңәш сорап барсам, һәрвакытта ярдәм итеп торасыз. Каршы килгәнегезне беркайчан да ах итеп торасыз. Рәхмәт бик зур иткән ярдәмнәрегез өчен. Мин дә дәвам итәм. Әхмәт абый, сине шундый матур гомер бәйләмең белән тәбрик итәсе килә. Һәм дә сезнең гаиләгезне шушы бәхетле матур даталар белән тәбрик итәм. Нигә мин Фәрвәт абыйдан соң алдым микрофонны? Чөнки без Саматовлар. Эч мәсәлебез эчебез күршеләр. Бергә туып, бергә үстек. Мин алардан яшьрәк булсам да, ну, бергә гомер буе бергә яшәдек. И хәзер дә бергә очрашып, сөйләшеп, киңәшеп, дуслашып яшибез, әлхәмдүлилләһ шөкер. Алар һәрвакытта да, беркайчан да нинди киңәш белән барсаң да, кире какмыйлар. Гел бер Туганнар кебек яшибез. Шалтырат, кая барсалар да шалтыратсалар, син өйдәме генә дип сорыйлар. Мин өйдә булгач, үзем дә шатланам. Үзләренең сеңелләре кебек якын күрәләр. Фатхуловны Гөлнара, Гөлнара да шулай ук бик якын итә. Мин дә аларны хөрмәт итәсем килә. Һәрвакытта да шулай, бик ярдәмчел гаилә. Айсылуны шулхәтле бәхетле иттереп, шундый матур кыз иттереп үстерделәр. Айсылуның киләчәге дә шундый бүгенгедәй якты, матур гаиләдә һәм дә инде үз тиңнәре дә шундый бәхетле гаиләдән туры килсен иде. Шул, бик зур рәхмәт. Саулык-сәламәтлек белән тигезлектә гомер итегез, балаларыгызның, оныкларыгызның рәхмәтен күрергә Аллаһ Тәгаләм ярдәмнәрен ташламасын. Амин. Мин бит монда юкка гына чакырмадым. Берәрсенең егете юк микән? Айсылуны. Айсылуга дип эзлибез менә. Михаил Сергеевич, у нас с собой двойной праздник, тоже я 29 марта родился. Двойной праздник. Желаю крепкого здоровья, счастья, чтобы не болели никогда. Ну, остальное Змеева будем Алла Красян И там продолжим, так сказать, праздник. Хатидикович юбилей белән Исән яшә, исән сау бул, теркелә чизең булсын, семьяң белән, балаларың белән, бөтенесе белән утырып яшә. Бөтен теләкләр кабул булсын. Амин. Алла миңа миңа Исән булыгыз. Фатабый, туган көнегез белән сезне тәбрик итәм. Гөлнара белән зак-зак бергәләп яшәргә насыйп итсен, балаларыңның, оныкларыңның рәхәтен күрергә насыйп итсен. Әхмәт абзый, сине юбилей белән тәбрик итәбез. Исәнлек, саулык, семья бәхете, балалар рәхәте, пырау оныкларның туенда әлегә язсын шулай йөгереп йөгереп. Амин. Әхәт абый, сине юбилеең белән котлыйм. Исәнлек, саулык, Гөлнара белән тигезлектә балаларның бәхетләрен күреп, шатлыкларын күреп, Оныклар бәхете күреп, исәнлек-саулыкта яшәргә язсын. Брат бит инде син. Брат. Старший брат. Да, да. Юбилеең белән. Кечкенә вакыттан бирле футбол эшләп, уйнап үскән Рәшитебез. Сиңа исәнлек, саулык, тормыш бәхете, балалар бәхете, гел шулай. Шат күңелле, булышчан күңелле булып кал. Рәсим белән Рәзил, Әхмәт абыйны юбилей белән котлап дип җибәрделәр. Амин, да. Да. Менә шушы зданиеләрдә пельменный иде бит. Без монда, без монда Ак районда тордык. Анда тордык. Да, шулай гомер буе бергә матур гына яшәдек. Һәм шулай да булсын инде. Амин, шулай булсын да. Теге Чистайда гына түгел, Әлмәттә дә без столовый диетичканы саклап яттык әллә синең белән. Ахат абый, шундый матур сүзләргә мин дә кушылам. Без сезне шундый матур олуг юбилеегез белән тәбрик итәбез. Сезгә исәнлекле, бәрәкәтле, тигез, парлы, матур гаилә тормышы телибез. Балаларыгызны, кызыгызны, оныкларыгызны, оныкларыгызның уңышларына шатланып, куанып гомер итегез. Ике дөнья бәхете, ике дөнья рәхәте, ике дөнья тынычлыгы белән, җан тынычлыгы белән яшәргә шулай гомер итәргә насыйп булсын. Без сезгә бик зур рәхмәтле, Әхәт абый. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Исән-сау гомер итегез. Амин. Хөрмәтлеләрем, двоюродный энесе Рөстәм Госманович, хәләл җефете Ләйсән Талгатовна. Әллә нәрсә матур сөйли белмим мин. Но Ага, брат, син юбилеең белән бөтен әйткән сүзләргә кушылабыз. Ул здоровье, здоровье, еще раз здоровье. Самое главное безнең хәзер вакытта. Безнең вакытта шулай. Да. Исәнлектә. Ахат Ситдикович, Гөлнара Фатхулловна, икегез сез бер бөтен кеше, аерым гына котлыйсы килми. Бу бәйрәм икегезнеке дә, Айсылуныкы да, барыгызныкы да дип уйлыйм. Нәрсә дип әйтәсем килә, менә нинди, ничәнче юбилейларда утырабыз. Юбилейда гына түгел, башка җирләрдә дә мин сезнең турында бары тик менә сезгә рәхмәт укыган халыкка шаклар катам. Сездә нинди күңел, дөнья сыерлык күңел икегездә дә. Аннары менә шундый дәрәҗәле кешеләр, сез дәрәҗәле кешеләр булуга карамастан, гадилегегез белән кешеләрне сокландырасыз, ачыклыгыгыз белән кешеләрне сокландырасыз. Төрле хәлләр була менә безнең авыр хәлләр вакытында авыр шалтыратып ярдәм сораганны да көтмисез. Менә мин сезгә кече башыгыз, олы башыгызны кече иттереп, Хәлләрне белешеп, ярдәм куллары сузганыгыз өчен, бәлки вакытында яхшылап рәхмәтләр дә җиткереп булмагандыр. Чын күңелемнән рәхмәтләрне яудырасым килә. Шуңа күрә дә менә сәламәтлек белән, кадер-хөрмәттә гомер ахырына чак яшәгез. Балалар рәхәте күреп, исән-сау булыгыз. Без сезне бик яратабыз. Бөтен туганнарыгыз, бөтен дусларым әйткән сүзләргә кушылам. Бездән, миннән теләк шул гына, Гөлнара ханым белән икегезгә озын-озын гомер, исәнлек, саулык. Шул тикле терәк булып тордыгыз, терәк булып калдыгыз, калырсыз да дип уйлыйм. Шуның өчен миңа сезгә рәхмәт тә кала белсен инде. Исән сау булыгыз. Кечкенә генә бүләк. Хәтәҗи, сине юбилеең белән, туган көнең белән барлык теләкләргә дә кушылам. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Амин. Амин. Сезгә беренчедән рәхмәтемне белдерәм. Бик зур рәхмәт сезгә кунак кунаклар арасына чакырганыгыз өчен Аллаһның рәхмәте яусын. Без бер-беребезне инде хәзер күптән беләбез инде. Сез да Габбас белән Габбас белән сез күптәнге туганнар, дуслар диярлек. Сезгә үткән изгелекләрегез өчен бик зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте яусын. Алдагы гомерләрегездә бәрәкәтле, хәерле гомерләр телим. Кайгы-хәсрәт күрмәгез. Балаларыгызның рәхәтен күреп, оныкларыгызның рәхәте белән шатланып яшәргә Ходай насыйп итсен. Ике дөнья рәхәте итсен. Ходай шул теләк итәм. Исән булыгыз, тигез яшәгез, бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Кадерле кунаклар, менә инде Фәрит Музыкович әйткән әйтүе буенча инде без 5 класстан Талкыш мәктәбенең Талкыш мәктәбенең беренче чыгарылышы 10 класста бергә иң беренче чыгарылыш Илһам белән Илһам ул безнең Ялан авылына кагылышлы да ул безнең да менә шушы гомер уйлап карагыз хәзер безгә 50 ел була бер ике өч елдан соң мәктәп бетергәнгә 50 ел була мәктәп 10 классны бетергәнгә 50 ел була без һаман да бергә без һаман да дуслар. Монда Фәрит Музыкович та әйтеп китте. Ну, безнең тагын бер дустыбыз кайтмады, Рафик Юсупов. Ул аларга да инде бик зур рәхмәтләребез. Шулай иттереп, бергә-бергә яшәргә, шатланып, тырышып, бер-беребезгә терәк булып яшәргә насыйп булсын, Илһам дус. Илһам, Илһамның Малае, малае безнең Казанда начальник управления булып эшли. Бер заман шулай барам, карыйм, күрәм бит инде, Илһам башага, мин әйтәм, син ничектер безнең як малае түгелме, дим. Ә нинди сезнең як малае? Илһамны беләсеңме, мин әйтәм, тулыларны беләм. Ул минем әти, ди. Мин әйтәм, ничего себе! Вот шулай Илһамның малае белән дә танышып, хәзер күп еллар буе бер-беребезне хөрмәт итеп яшибез. Габбас дус белән инде әле өйләнмәгән иде. Рәхәтләнеп без Ленин урамында торганда шушы Нияз дигән тоже одноклассник шушында җыелыша идек тә, кичләрен эш беткәч, вакыт та бар иде, рәхәтләнеп бергә сөйләшеп, аннан соң Габбас өйләнеп китте. Яланга юлы юк иде, Габбасның Машинасы вездеход иде. Шушы вездеход белән яланга мунчага кайта иде. Алып кайта иде. Алып китә иде. Мунчаны бик ярата идек. Шуның өчен дә инде аннан соң да без инде күршеләр булып яшәдек. Бүгенге көндә дә Габбас хөрмәтле энекәш булып каласың. Шулай иттереп Калырга насыйп та булсын. Исән-сау булыгыз. Чәй эчәрсең. Син чәй эч.